Җилеп кенә үтеп барасыман, гомер дигән тормыш арбасы. Сикәлтәле юллар, шул юллардан барасы да әле барасы. Үткәннәрдә калды барысы да, сагындырып төшкә керәләр. Бала чаклы матур тукталышта чабып йөри сабый балалар. Шу, ашыкма гомер, кабаланма, тезгеннәрне бераз бушатыйк. Яшьлек дигән безнең тукталышка тик беразга гына күз атык. Үткән еллар яшен сыман үтә, бер яшьни дә аннан сүрелә. Гомер юлы уфукларга таба, пыскып янган уттай күренә. Тормыш йөген әкрен тартыр өчен пар атларым минем җигелгән. Битләремә узган гомер юлым җыерчыклар булып чигелгән. Сизелми дә кеше гомерләре тукталышлар белән үтелә. Юллар ярып үргән тылымнарым, бәсләр салып җилгә сөтелә.